Сәлам дуслар! Әгәр дә сез мине күрәсез икән, димәк сез тиешле вакытта, тиешле каналда иң музыкаль тапшыруларның берсенә эләктегез. Эфирда топ клип хитлар парады. 10 клип атна дәвамында көч сынашты. Сезнең тавышлар аларның һәрберсен үз урыннарына утыртты. Кем төшеп кала, кем беренче урында? Ашыкмагыз, барысы да тәртип буенча. 3, 2, 1, без башлыйбыз. Ниһаять, көчле алкышлар белән бу атнаның яңа клибын каршы алырга вакыт җитте. Та-та-там! Бу атнаның резидентын каршы алыгыз. Ничә мең чакрымнар үтеп, кабат кайтып керәбез, кабат кайтып керәбез. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Урап үтсін, ермеке бірді узышып, ермеке бірді узышып. Юлда түрлі хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Юлда түрлі хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Айык баштан утырыйк, кеше гомере кыска бит, ул зур кайгылар тудырмыйк, зур кайгылар тудырмыйк. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Ходай зинһар исән йөрет, без синең куллагына. Без синең куллагына. Дуслар, Ясмин ниһаять тапкан. Нәрсә тапкан дисезме? Мәхәббәтен әлбәттә. Дөресен әйткәндә, ул аны үзе тапкан. Моңа Ясминнең бәхетле булмый кара клибы сәбәпче булган. Әлеге кавалер топ клип тапшыруында күреп алуга Ясмин аның йөрәген әсир иткән. Таныш артистларыннан сораштыра торгач, җырчы кызны эзләп табу артык кыенлык китермәгән. Безнең хәзер бик каты мәхәббәт учагы дөрли дип өстәде Ясмин. Егетләр, сезгә киңәш. Шит ил җырчыларының клипларын карап гашыйк булып утырганчы, топ клип хитлар парадын күзәтегез. Безнең кызларны алардан аермалы буларак изләсәң табып була. Ясмингә бәхет китергән клипны карыйбыз һәм 13-20 номерына топ клип 77 санын язып, тавыш бирәбез.
Aşkın uçan yaş yüreğim vakıttan alda şaba. Ayağına varsam da min dostlarım karşı valla. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Ayağına varsam da min dostlarım karşı valla. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Yad şirlerde yürügen şokta dostlarga bülek olam. Yakın dostlarım var şokta min dilber xitli qolam. Ayağına varsam da min dostlarım qarşı valla. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Yaktı matur hislerimle jırlarıma da salam. Dostlar bulğanğa suyunu bəxtdə yüzüb bara. Ayağına varsam da min dostlarım qarşı valla. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Ayağına varsam da min dostlarım qarşı valla. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Canğa yakın dostlar barda bəxtli bulamay qara. Алина Софиевна хәзерге күп кием салым кибетләрендә барган распродажаларга битараф түгел. Шуның өчен ул үзенең кием арсеналын соңгы арада нык кына яңартып алган. Ә менә Эльвира Хамматова күптән түгел төрмәгә эләккән. Курыкмагыз дуслар, Эльвира белән барсы да яхшы. Аңа клипның сценарийы шулай таләп иткән. Әлеге клипның премьерасын Эльвира Хамматованың 7 февраль көнне филармониядә узачак тәүге концертында күреп булачак. Шулай ук Алина белән Эльвира арасында тиздән TMTV каналында тәмле көрәш булачак. Һәм аларның татар радиосында бүреләр белән бейсе бар. Шуның өчен эш тыгыз. Ә без дуслар хәзер бәхетле язмыш клибын карыйк. Клип өчен тавыш юллау коды 70 саны. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтәдә түгелме соң Алина? Әйтмә дә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кай.
Нече сюрприз ясыйган үзләренә. Әле хәзер bir сәгатен ушашам. Салават Миннаханов сәламәт яшәү рәвешен бик актив рәвештә пропагандалый. Моны аның Instagram сайтындагы фотоларыннан күреп була. Ул атнасына 3-4 тапкыр фитнес-клубка йөри, тәмәке тартмый, аракы эчми. Кыскасы, менә дигән үрнәк егет. Шулай ук дусты Зөлфәт Зинуровның кызыктыруы буенча балык тоту өчен кышкы экипировка алган. Һәм Салават көн сайын машинасының багажнигын ачканнан соң аларга карап сөенә икән. Тик ни кызганыч, әле балыкка гына бармаган. Барам. Нәкъ менә шулай дип әйтә Салават, үзенең кармакларын күргәннән соң. Алло. Кайдамысың? Ие, мен юлда инде. Ну, күпі күтірге бұлайын дейді тезірек. Әйе, барам. Qarımında suretine, sikimle yüzlerine, unutulup var dünyamına, kumlaman hislerge. Biz ikavgına bu jirde, orada yok bir serde, mehabbeti susuz güne, duyar biz irinlerde. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Ufukta kıyaş kızara, denizden yorga toba, sana iltir yollarıma, dolgunları sala. Gelirmen yağımlı jildey, irkelep nazlı küdey, tınlasan yürek sırlarım, birlepler hislerge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Baram yanına sin küdgüne, unmam siyu koşuda yüreğine, Qolam yanında min mengenge, biz bular biz gel birge. Барам. Күпі шалтыратыра абылайса, мен қой үрдің, шумда бар. Кыска вакытлы рекламадан соң тапшыруыбызны дәвам иттербез. Бездән аерылмагыз.
Айгөл Бариеваның кызы физика һәм математика фәннәрен тирәнтен өйрәнә торган мәктәптә 9-нчы сыйныфта укый. Шуның өчен Айгөл апа кызына физика буенча көчле репетитор эзли икән. Арагызда ярдәм итә алырлык кешеләр булса, хәбәр бирегез. Моның өчен бары тик 1320 номерына Top Clip 83 санын язып, SMS юлларга гына кирәк. Bulsang da yanaşam da bulmasang da Üteyken ömür geyler baribir üte Qoy vaqtda bik baxtli bo'lar ishim Yer yuzida borlig'ingni bilujida Qoy vaqtda bik baxtli bo'lar ishim Yer yuzida borlig'ingni bilujida Sen de sin yanlarıma kilmesen de Köteyken küngül keyler var bir köte Janlardağı sağışlarını basar eşin Şiir yüzünde barlığını belücide Janlardağı sağışlarını basar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Kütsen de sin kilömüne kütmesen de Min atlısı yollar var bir sina hilde Yürekteki suyudan saklar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Yürekteki suyudan saklar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Qoy vaqtda bik baxtli bo'lar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Janlardağı saçlarına basar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Yürekteki suyudan saklar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Yürekteki suyudan saklar eşin Şiir yüzünde barlığını bilujide Şiir yüzünde barlığını bilujide Азалия Зиннәтнең гармунчы абыйыма клибы чыкканнан соң жанатарлары шактый күбәеп киткән. Барсының да гармунчы абый буласылар килә икән. Тик Азалияның күңелен алай гына яулап алып булмый шул. Аның өчен ир-ат улы яшьләрдә һәм әлбәттә ретро автомобильле булырга тиеш. Әлбәттә бу шаяру дуслар. Азалияның күңелен яулау бик җиңел. Моның өчен бары тик 1320 номерына Top Clip 79 санын язып, тавыш бирергә генә кирәк. Yakta yigitler küp Diginindi şunun fayda Üngelem jilkenip gide Ula oynasa garmunda Sandıgaçlar boşa sayre Senin kıymay canıma
Кышlar boşqa sayray, senin küymay canıma. Sağışım basırğa baram, garmun çabayama. Oyna əli sızdarıb, yaş yürekle kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin varsınında ızdırıb. Oyna əli sızdarıb, yaş yürekle kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sızdarıb. Oyna əli sızdarıb, yaş yürekle kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin varsınında ızdırıb. Oyna əli sızdarıb, yaş yürekle kızdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sızdarıb. Oyna abi, oyna keyin, oyna sevir sızdarıb. Сизелмичә тапшыруыбызның яртысы үтеп тә киткән. Димәк, топ клип хитлар парадының нәкъ уртасы. Ниһаять вакыт Айдар белән Алмаз Юнысовларга да килеп җитте. Егетләр үзләренең концертлары вакытында бер-берсенең шалбарларын бутап кигәннәр. Сәхнәгә чыккач кына шалбар кемнеке икәнлеген сиздерә башлаган. Чөнки Айдар Алмаздан зуррак размер кия. Ләкин егетләр югалып калмыйча, бер-берсенә елмаеп караганнар да Айдар өчен кысып, Алмаз бераз кабартып җырлап чыкканнар. Яңа ел җыры егетләр өчен 13-20 номерына топ клип 78 санын язып тавыш бирергә мөмкин дуслар. Якынлаша яңа ел, дулкынлана йөрәкләр, затып кала иске ел, теләп изге теләкләр. Килгән дуслар, туганнар, күмәкләшеп туганнар. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөйеніш, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөйеніш, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Дөнья шатлана, балкып яналар утлар. Яңа елдан башлана, тагын яңа шатлыклар. Кыш бабайдан бүләкләр, кушып изге теләкләр. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөйеніш, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөйеніш, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөйеніш, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр
atlıyız alğa, oturma sen birde mağayıp. Söyüniş şatlık, mehabet sağlık, alıp gelsin bizge yanayıp. Söyüniş şatlık, mehabet sağlık, alıp gelsin bizge yanayıp. Alıp gelsin bizge yanayıp. Соңгы арада бик нык дөнья куабыз. Балаларга да вакыт табарга кирәк. Нәкъ менә шундый уйлар белән Азат Фазлыев үзенең тыгыз графигында бер буш көн табып, гаиләсе белән үткәрергә булган. Тормыш иптәше Алсуны үз эшләре белән җибәргән. Улы малай тыныч. Әмрә кичкенәсе 5 балага тора. Хатын-кызның эше бигрәк авыр икәнлеген аңладым шул мәлдә. Җимердек, ваттык. Алсу кайтышка үй бомба төшкән сыман иде, дип җавап бирде Азат. Азат үй җыештырган арада кунакларга йөрүче клибы өчен тавыш бирик дуслар. Yaşıygeli bu tırmışqa biz seyyini bigine Yok bar şen yerimeyikşin Fay keyini bigine Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fay yürüşüygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga fay yürüşüygeli Jarılık bir kungel aşıp belikle kaderini Yenleşede bulganların ağlar bir kaderini Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Yanda yakın dostlar barda Hiç de mıngayma Bizning barlık işlerimiz bara bir tuğayga Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga Rahatlanıp yaşıygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Konaklarga vay yürüşüygeli Sizning bilen konaklarga biz yürüşüygeli
шигәле. Кунакларга байыр шигәле. Хәзер сезнең белән биразга аерылып алабыз. Сез ул аерылуның газабын сизми дә калырсыз. Тапшыруда реклама. Хит-парадта 3 клипның урынын билгелисе калды. Йөрәкләр дөп-дөп тибә. Кем бу атнада 3нче урында? Карыйбыз. Эльмира Гилфанова күптән түгел бик уңышлы итеп сессиясын япкан. Күпләр белгәнчә, Эльмира Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының вокал бүлегендә Венера Ганиева да белем ала. Фәннәр арасында аның иң курыкканы литература булган. Бик күп әсәрләр укып килергә кушканнар. Һәм әлбәттә Эльмира аларны бер көн кала төнлә концерттан кайткач укыган, әзерләнгән. Хәтта борынгы гырыф-гадәт буенча йоклaganda литература китабын мендәр астына салып яткан. Экзаменга килгәч, башта 4 сәгать буе белгән догаларын укып, чиратын көтеп утырган һәм нәтиҗә укытучы Эльмирага автомат рәвештә билге куйган. Менә шундый стресска һәм шатлыкка бай мәгълүматлар. Хит-парадка бик ныклы адымнар белән килеп кергән Эльмира Гилфанова өчен тавышларны кызганмыйк, дуслар. Шақына Аппақар бүрдіклердей Көңіл қая ашқына Язын шейінде қышлардай Буран долы, көңіл долы Яш жүрекке едірлеп яна Мәхәббәтсіз яшәп буламай Язын шейінде қышлардай Буран долы, көңіл долы Яшәп буламай Тәрәзәләрдән карыйман Күренмидер эзләрен Айга түгел йылга тиңдер Синсез үткән көннәрен Язын җәендә кышлардай Буран булып күңел долы Йөрәккә едірләп яна Мәхәббәтсез яшәп буламай Язын җәендә кышлардай Буран булып күңел долы Яш йөрәккә едірләп яна Мәхәббәтсез яшәп буламай Шәшкә тотып, яныма килерсеңме Ягымлы карашымды төбәп сағындым диярсеңме Язын җәендә кышлардай Буран булып күңел дулай Яш йөрәккә едірләп яна Мәхәббәтсез яшәп буламай Язын җәендә кышлардай Буран булып күңел дулай Яш йөрәккә едірләп яна Мәхәббәтсез яшәп буламай Яш йөрәккә едірләп яна Мәхәббәтсез яшәп буламай Мәхәббәтсез яшәп Ринат Гилфанов үзенең пафос белән тулы «Мажор» дигән җыры белән хит-парадта бик уңышлы чыгыш ясап килә.
Тик бүтән кеше дә 600 ат көчле автода йөрми шул. Үзе турында җыр ишетәсе килә. Шуның өчен мин Ринат абыйга капот астында 80-100 атлы көчле машиналарда йөрүче гади егетләр турында җыр көтәргә буламы дип сораган идем. Ул елмаеп көлеп куйды да: "Юк, максат куйсыннар һәм омтылсыннар" дип җавап бирде. Мажор клипы. Ринат Гилфанов өчен тавыш бирү коды 81 саны. Мишеван клубтан мигрәп башлар әйләнә бүтүнге хистән чибәр кызлар минем янда янә шәһәр вакытта мин мажор тыңла минем сүзне минем җырны көйне син дурак кем дурак оф дип әйтмә миңа бер кайчанда әти көчле мин мажор вау мин басамын газга вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор мин басамын газга вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор Телефон шалтырый. Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бер звонок. Вопрос решен. Әйтегә. Мин мажор. Җырлагыз. Мин җырлыйм. Бигез. Мин дим. Бу дөнья безнең өчен, ә син кем? Гитарист уйна. Мин мажор. Вау! Мин басамын газга. Вау! Турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор мин басамын газга вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор Белем югары, телләр беләбез, бер-ике эшне дүртне. Бүген монда, иртәгә кайда яхшы без шунда. Әтитекә, мин мажор. Мин басамын газга, вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор. Мин басамын газга, вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор. Мин басамын газга, вак турәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто минем шам мин мажор. Мин басамын газга 600 ат көчле авто минем шам мин мажор. Ул атна дәвамында иң күп тамашачы тавышын җыеп, калган клипларга үзен узарга мөмкинчелек бирмәде. Каршылыйбыз җиңүчене. Ераклардан килгән Гөлназ Сакаеваны топ клип тамашачысы да үз итте. Ул әле шактый вакыт безнең хит парадта була алыр иде. Ләкин тапшыруның кагыйдәсе буенча без әлеге клип белән саубуллашабыз. Уңышлар сиңа, Гөлназ. Безгә бүләк иткән яхшы кәеф өчен зур рәхмәт сиңа. Тыйм ТВ каналы исеменнән Пермь якларына зур сәлам юллыйбыз.
Дәргенем син бәхет шатлыгым бит. Яшимән мен синең генәм дип язмышыма язылган ярулы син иркәм яратуларымнан белсәм икән. Көтәм сине иртән кояш чыккач, нурга тереп күкне ай калыккач, кисин карама җилләргә. Бары сине ризамын көтәргә, хисләремне саламын көйләргә сиңа, дигән хәйкеләргә. Дәргенем син бәхет шатлыгым бит. Яшимән мен син генәм дип язмышыма язылган ярулы син иркәм яратуларымнан белсәм икән. Яшимән мен син генәм дип язмышыма язылган ярулы син иркәм яратуларымнан белсәм икән. Шуның белән дуслар, безнең топ клип хитлар парады ахырына якынлашты. Без сезнең белән бер атнадан соң очрашырбыз. Ләкин сез атна дәвамында үзегезнең яраткан җырларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның ике ысулы бар. Беренче ысул: 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап яраткан клибыгызның кодын язасыз да SMS хәбәр юллыйсыз. Һәм икенче ысул: tmtvonline.ru сайтына кереп яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирәсез. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз.